Şeyinde benim bir köngüllü uzdu. En birinci şiratda indi. Benim ikinci kızım tuğdu. Dünya ağız saldı. Şol bala karau bilen köbürek vakit ötті. İcat yağından konsertlar bir köp oldu indi. Devlet jir ham agidler. Devlet ham jir bir ansambl barlığa kelindi Aktaныш rayonunda. Мен шул Актаныш егете буларак Агыйлык һәм җыр бый ансамблендә үзем дә катнаштым һәм инде алар мине чакырдылар үзләренең концертларына. Һәм инде җәй айларында Актаныш районының авылларында матур итеп концертлар куйдык, куеп килдек инде. Һәм шул чиратта инде үзебезнең туган ягыбызда ялда итеп кайттым. Хәзер минем алда тора шул Агыйлык һәм җыр бый ансамбле белән филармония концертлар залында 26 октябрьдә ялгышмасам бик зур концерт көтелә. Казандамы? Казанда. Аңа хәтта инде төрле Татарстан һәм Башкортстан районнарында концертлар була. Үземнең концертыма килгәндә инде әлеге концерт әзерләнеп ята. Җырлар туплыйм инде. Җәй башларында яңа клип төшергәндек, шул җырны инде без Яңа гасыр телерадио компаниясыннан, Яңа гасыр телевидениесеннан күрсәттеләр. Һәм хит-парадларда да катнашты. Нәрсә турында ул килеп искә төшеп китә әле? Ул җыр ахырсы мин яратам дигән җыр инде ул. Мин яратаммы, юкмы дигән темага инде. Үзең яздыңмы әле сценарийсын? Үзем язмадым, сценарийсын да үзем язмадым. Аның өчен мактап кешеләр бар. Җырның авторларына рәхмәтлемен. Фаяз Гаязов сүзләренә һәм Лилия Хунҗанова иҗат итү бик матур җырны инде. Хәзер инде менә bir klibim bir җырга яңа клип төшерергә уйлап торам. Белмим әле сөйләшеп бетермәгән инде ул турыда инде. Җыр әзер инде. Яңа җыр ул Оскар Усманов һәм Гөлсәрвар иҗаткан җыр. Ышансаң әгәр дә дип атала. Мин инде аны Яңа гасыр телевидениесендә ул җырны башкардым җомга кичә концертында. Менә шул җырга хәзер сценарий языла һәм инде бер матур клип төшерергә. Һәм инде Алла бирсә менә планда тагын бар яңа диск чыгару. Күптән инде 2010 елда чыгарган идек. Беренче дискны менә 3 ел үтте инде. Кирәкме ул диск хәзер илар? Чөнки бит инде интернет заманы. Флешкалар. Әлбәттә үземнең сайтым да бар инде. Ул сайтта минем бүтән җырларым бар инде, клиплар да бар. Аңа карамастан авылда бит инде үзең беләсең. Безнең авыл халкы турында онытмаса кирәк. Авылда бүтән кешендә интернеты юк. Олы яшьтәге апалар бит интернетка кереп утыра алмый. Шуңа күрә инде хәтта алар да керәдер инде хәзер. Хәзер интернетны бүтән кеше белә. Ләкин җырчы өчен кирәк инде ул бер статусын тотылмасын ул нәрсә ул. Ул инде үзенең иҗатының күрсәтү дип атала инде ул. Теге әйтеп кенә түгел, ә инде менә диск чыгарып, минем кулда ничек була инде. Мәгълүмат була инде. Үзенең иҗатым шушы дискта тупланганны күрсәтәм. Һәм ул инде үзем өчен инде минем анарысын инде менә район тирәләрендә менә авылларда, апа абыйларында әбиләр шушы дискны бүләк итәм концертларымда да. Ну, җырчы өчен ул диск кирәк дип уйлыйм. Флешка һәм интернет заманына карамастан 29 яшьтә. 29 яшь. Элек син татар яшьләре арасындагы бер вәкил саналасың бит инде. Менә җырчы буларак кайсы якка юнәлгән синең иҗатың? Нинди аудитория синең хәзер? Мин инде хәзерге вакытта төрле экспериментлар ясыйм инде. Элек мин эстрада җырларын күбрәк җырлаган булсам, аннарысын мин халык җырларына күчтем. Һәм инде укып бетергәндә инде 2008-ләр кая укып бетердең, искә төшереп кит инде. Мәдәният һәм сәнгать университетын тәмамладым. Дөнья хатыны Ганиев классын 2007 елда тәмамладым. Һәм шул 2008-2009 елларда мин инде күбрәк басым ясый башладым. Хайдар Абайбеков репертуарына. Чөнки, шәхес буларак ул миңа бик якын. Һәм аның җырлары, аның җырлавы миңа бик ошый. Ягъни син унутылып барган шәхесләребезнең җырларын кире яңгыратырга телисең. Телим, әлбәттә телим. Һәм инде минем репертуарымда да бик күп аларның җырлары. Аларның дигәне инде шул Хайдар Абайбековның. Һәм шуның җырларын мин яратып тыңлыйм күбрәк. Анарысын хәзерге вакытта инде менә мин яңалык итеп инде кертеп җибәр рәсем килгән иде. Менә 2000 елны мин җырладым итальян телендә. Яңа ел кичәсендә инде. Чисто итальян телендә булды ул. Александр Сафинның Луна дигән җыры.
Узган елны булмайды, 2011-дә булган. Узган елны мин җырладым. Узган яңа ел кичендә итальян җырын 3 телгә тәрҗемә итеп, кешегә аңлаешлы булсын өчен итальян телендә, рус телендә һәм татар телендә. Ул инде минем өчен тагын бер адым буларак мин аны кабул итәм. Менә синең өлкән улың ялгышмаса кем исемле ул? Аяз исемле. Аяз исемле. Аяз Ялалов. Әйе. Шулай ук ниндидер зур конкурста быел җиңде, әйме? Әйе, быел яз көне созвездие конкурсында инде ул 3 егет белән алар конференция булып алып барышы инде. Беренче урынны алдылар. Башта үзебезнең теге төбәктә алдылар инде беренче урынны. Аннары соң инде Казанда безнең президентыбыз Рустам Миргалиевич каршында чыгыш ясады. Һәм инде аны билгеләп үттеләр. Иң кечкенә катнашучы буларак катнаштым. Ул чакта аңа 3 яшь иде. Ул анда матайлар белән чыган. Бик матур итеп без аңа куйдык инде. Минем әнием ярдәм итте инде. Ул инде шушы балалар белән күптән эшли. Һәм инде минем улымның үскәнне көтеп торып, менә улым Аязны да ул әзерләде шушы зур конкурска. Һәм инде киләчәктә улымны инде шундый конкурсларда катнаштырырбыз дип уйлыйм. Чөнки ул бала кешегә барыбер ул вакытын бушка уздырмыйча кирәк юнәлештә дип әйтим инде. Аннары үскәч үзе белә инде ул кая нинди профессияларга. Үзе теләп катнашамы? Үзе теләп катнаша әлбәттә, әйе. Шуй башладымы инде? Шуй башлады. Хәзер ел киләсе елга инде әзерләйсебез килә җыр белән инде. Җыр белән ничек булыр? Иде җырлап бирим, миңа кушылып та җырлый, хәтта итальян телендә дә җырлый. Теге истә калдырган моментларын машинада да теге музыка куям, җырлап бара. Шул, аннары биюгә бирәсебез килә быел. Алла бирсә, ничек булыр анысы? Һәм башка әти-әниләргә дә шундый киңәш инде, әйме? Әлбәттә, шундый киңәш балаларыгызны бирегез, шундый җырга, биюгә, өйдә тик ятканчы, теге телевизор карап, мультик карап ятканчы, ул шундый юнәлешкә баланы бирү, ул минемчә дөрес.